Яхшы китапхана иң зур хазина. Әдәби тәнкыйтьче Виссарион Белинский шикләүсез китап уку мөмкинлеген югары бәяләйде. Исәнмесез, тапшырубыз билим хазинасын саклау урыны китапханаларга багышлана. Бүгенге программада бар дөнья бер бүлмәдә. Мәктәп китапханалары билим чыганагына ничек әверелә? Китапханачы укучының иң якын дусты. Балалар үз китапханаларына ни өчен шул кадәр ашкынып йөри? Кулъязма китапларының серләре, дөньяның иң сирәк басмалары кайда саклана? Инде 20 ел рәттән халыкара мәктәп китапханалары көне билгеләп үтелә. Бәйрәм ЮНЕСКО тарафыннан гамәлгә кертелде һәм тора-бара әлеге көн бер айга кадәр сузылды. Мәктәп китапханалары китаплар җыюны игълан итеп, мәктәп касаларында төрле бәйрәмнәр уздыра башлады. Россиядә мәктәп белән генә шикләнеп калмыйлар. Мәктәп китапханәчеләре җыеннары, һөнәри бәйгеләр, конференцияләр, китапхана өлкәсе ветераннарын данлау чаралары уздырыла. Татарстанда шулай ук иң яхшы мәктәп китапханасында сайлыйлар. Казанда быел 121-нче лицей бәйгенең җиңүчесе дип таналды. Иң яхшы китапханәдә кунакта хәбәрчебез Нияз Рахман булып кайтты. Казанның 121-нче лицейы Советлар Союзы герое Сабир Ахтамов исемен йөртә. Юкка түгел ул иң яхшы мәктәпләр рәтендә һәм үзенең уникаль китапханасы белән данлыклы. Юкка гына биредәге китап дөньясы башта Казан аваннары Татарстан күләмендә иң яхшы булып танылу алмас иде. Сәбәбе гадиләр лицейда бу гади китапхана гына түгел, мәктәп укучыларының чыннан да иң яраткан урыны. Мы решили провести исследование о пользе книг. Әлеге 4-нче сыйныф укучылары бирегә еш җыела, укытучылар мәҗбүр иткәнгә я булмаса мәктәп программасы кушуы буенча түгел, үзләре теләп. Әле күптән түгел генә лицейда китапка икенче гомер бир дигән акция уза. Балалар үзләренең якын дусларына ярдәм итмичә битараф кала алмыйлар. Пушкин турында укыдык, Лев Николаевич Толстой турында укыдык. Тукайның Шүрәле дигән шигырын ярата идем укырга. Нәкъ менә башлангыч сыйныфлар китап укырга ярата диләр мәктәптә. Беренче, икенче сыйныфларда аларны әле әкиятләр кызыксындырса, олыгая төшкәч, башка төрле әсәрләр җәлеп итә икән. Минем сыйныфта 26 бала. Алар инде китапханәгә бик теләп, бик шатланып йөриләр. Балалар китап белән кызыксыналар. Китап бит аларга яңа дөнья ача, киләчәккә яшәргә өйрәтә, киләчәкне күрсәтә. Бу безнең өчен яңалык һәм бик кызыклы бәйге булды. Алмас Абдуллин инде 5-нче сыйныфта ул лицейда узган китап күргәзмәсендә катнаша. Шаккаткыч Казан Кремле ясыйлар. Бу без класс белән идеяны куйдык һәм безгә ниләр булыштылар. Менә архитектурный памятник булды бездә. Башка эшләр дә шаккатырлык монда Дима белән яны сыйныфташлары тырышлыгы белән китапларны кеше рәвешле утыртып куйганнар. Мы реализовывали Без бу проектны китап безнең дуслар дигән нигезлемәгә таянып башкардык. Бу мәсәлән әдәбият тәнкыйтьчесе. Аны шулай күрәбез. Бонжур. Мы находимся с вами на Марсовом поле около самой известной башни Парижа. Ә бу ике игезәк егет китап күргәзмәсенең җиңүчеләре, алар хәтта монда керүчеләрне Парижга алып бара. Это было... Эйфель баганасын ясау җиңелләрдән булмады. Монда бик күп китап кирәк булды. Без тырыштык. У нас, как вы видите, есть принцип открытого доступа. Аны лицейда китапхананың әнисе диләр. Ул биредә төп кеше. Барлык дәреслекләр, сирәк китапларны ул үз кулы аша үткәрә. Галина Чепегина китапхана мөдире. Нәкъ менә аның тырышлыгы белән лицей Казан һәм Татарстан күләмендәге бәйгеләрдә югары урыннарны яулый. Китапхана ул тузан җыеп торган урын булмаска тиеш. Биредә тормыш кайнарга, балаларны кызыксындырып монда тарта белергә кирәк ди ул. Наш общий фонд Безнең гомум фонд 58 мең данә китапны туплый. Шуларның 47 меңе уку әсбаплары, калганнары әдәби китаплар. Иң мөһиме ул балалар өчен ачык. Китап белән балаларны музыка, җыр һәм театр әсәрләре ашыда кызыксындыралар. Нәтиҗәсе күзгә күренерлек диләр лицейда. Һәр дәресебезне шундый кызык стильдә үткәрәбез. Төрле китаплар укыйбыз, төрле әсәрләр, төрле шигырьләр өйрәнәбез. Бик кат шигырь өйрәнергә яратам, аны сөйлибез. Мин китаплар күп укыйм, но миңа татар әдәбияты рус теленә караганда күбрәк ошый. Сабир Ахтамов исемен йөрсә дә лицейда рус телендә укыталар, ләкин татар әдәбияты, татар китаплары читтә түгел диләр. Балалар кызыксына укый һәм белемгә тартыла.
Нәкъ менә татар теле укытучыларының вазифасы дип уйлыйм инде мин әйбет балаларда татар теленә карата, татар әдәбиятына карата, гомумән китапларга карата мәхәббәт тәрбияләү ул безнең өстә. Китапхана ишекләрен ачып куеп, төрле акциялар уздырып кына балаларны китап дөньясына тарту авыр булганлыгын да яхшы аңлыйлар лицейда. Чөнки кесә телефоннары, планшет, интернет заманы бик көчле көндәшләр. Шуңа күрә лицейда алга таба карап эш итәләр. Китапхана ул китап саклау һәм бирү урыны гына түгел, ул ачык мәгълүмати үзәк. Бездә цифрлы белем ресурсларыннан оста файдаланалар, укытучылар да, балалар да. Электрон китапхана һичшиксез замана балалары өчен ул якын һәм аңлашыла торган чара. Чөнки бүген күпләр китапны нәкъ менә гаджет ярдәмендә укуны кулай күрәләр бит. Ләкин бу бары ясалмалык төсмере диләр китапханәчеләр. Китапны кулга алып, аның исен туеп, битләрен бармаклар белән ачудан да рәхәт нәрсә юктыр ул. Кайбер мәктәп китапханәләреннән хәтта җәмәгать киллекләре көнләшерлек. Кишле мәктәптәге китапханә бик кирәкле һәм мөһим урын. Ул дәресләр, факультативлар һәм түгәрәкләр кебек белем бирү процессында актив катнаша. Мәктәп китапханасын бала үз итә. Белем чыганагы укучының һәр көн була торган җирендә урнашкан. Китапханәчене дә ул танып белә. Хәтта иң ялчан бала да китаплар сакланган урынга бер куркусыз килә ала. Ә кемдер өчен нәкъ менә китапханәче белем дөньясына илтүче буларак та истә кала. Ул сабыйның нинди китаплар укуына таянып, аның холкын билгели. Һәм мондый китапханәче баланың остазына әверелә. Шым мәктәп китапханәчесе нинди булырга тиеш? Моның турында иң яхшы китапханәче һөнәри бәйгесендә җиңү яулаган остазда Гөлфия Гобайдуллина белеште. Китапханәнең ишеге бердә ябылып тормый, биредә һәр вакыт укучылар бар. Чөнки монда иң яхшы китапханәче Елена Возняк эшли. Һәм бу образлы гына сүзләр түгел. Казанның 102-нче гимназиясының китапханәчесе бу исемне республика күләм бәйгедә яулады. Ул 19 китапханәче арасында иң яхшысы. Конкурс 2 этапта узды. Беренче этап заочный. Без үз методик материалларыбызны, проектларыбызны тапшырдык. Шулай ук үземнең эшем турында видеоролик яздырырга кирәк иде. Икенче этап очный, жюри әгъзалары безнең библиотекага килделәр. Мин үземнең профессиямны чын күңелдән яратканымны күрсәтә алдым. Мин китапханәче булып 21 ел эшлим. Елена Вознякка бәйгегә әзерләнергә балалар да ярдәм иткән. Хәер, укучылар бәйгегә әзерлек вакытында гына түгел, гомумән буш вакытларын гел монда үткәрәләр. Мондагы атмосфера тынычландыра, ди Ильяна Суницкая. Самое главное здесь это Биредә иң мөһиме атмосфера. Монда һәр чак тыныч, чиста. Елена Леонидовна безгә гаҗәеп китап дөньясын ачты. Китапханәче психолог кебек. Аның белән утырып теләсә кайсы темага сөйләшеп була, яки китап турында фикер алышырга. Елена Леонидовна белән һәр вакыт сөйләшергә сүз бар. Ул бик укымышлы. Ребята, сегодня книга как никогда нужна вам. Она поможет вам зажечь в вашем сердце любовь. Елена Вознякның булачак һөнәрен нәкъ менә китапка мәхәббәт билгели. Китаплар безнең йөрәкләребездә мөгъҗизалар тудыра ала, илһамландыра, ди. Мин кичкенә вакытта китапханәче булырмы дип уйламаган идем. Пионер вожатый булып эшләп карадым. Һәм укытучы була алмавымны аңладым. Ләкин мин китапларны бик яратам. Шуңа күрә тормышымны китапларга, китапханәче һөнәренә багышларга булдым. Мәктәп директоры Ирина Проценко сүзләре буенча, Елена Возняк һәрбер балада китапка карата мәхәббәт хисләрен уята ала. Елена Леонидовна үз эшен чын күңелдән ярата. Бу балалар белән эшләү вакытында да китапханәнең бизәлешендә дә сизелә. Балалар китапханәгә йөгерә-йөгерә баралар. Бу бик сирәк күренеш. Чөнки без гаджетлар заманында яшибез. Монда әлбәттә Елена Леонидовнаның өлеше зур. Хәзерге вакытта күп кенә әти-әниләрне балаларының укуга, китапларга кызыксынуларын ничек югалтырмаска дигән сорау борчый. Иң яхшы китапханәче бу сорауга җавапны белә. Иң мөһиме, мәктәпләрдә үз эшләрен яратучы китапханәчеләр эшли икән, китапларга мәхәббәт бер кайчан да сүрелмәячәк. Елена Возняк кебек китапханәченең эше балага киштәдән китап алып бирү генә түгел икәнен аңлаган кешеләр булган очракта, китапханәләрдә балалар бетмәс. Иң серле һәм гаҗәеп китапханә Казан Федераль университетында урнашкан. Бу кул язмалар һәм сирәк китаплар бүлеге. Биредәге кайбер китаплар күп гасырлык тарихка ия. Асылда бу көнчыгыш илләре, Көнбатыш Европа һәм рус кул язмаларының китап буларак сакланып калган тарихи һәйкәлләре. Биредә 200 ел вакыт эчендә дөнья халыкларының язма мирасының бер өлеше булган уникаль китаплар җыелган. Бу кул язмалар тере тарихи персонажлар. Аларга кагыйдә буларак тикшеренү эшләре белән шөгыльләнгән кешеләр генә кагыла ала. Ләкин кагыйдәдән искәрмә буларак безнең иҗади төркемне китапханә бүлегенә керттеләр. Сирәк басмаларны кулланга алырга ярамаса да, кул язма китаплар бүлегенә экскурсия онытылмаслык тәэсирләр калдырды. Камилия Насибуллина моңа инанып кайтты.
Лобачевский исемендәге фәнни китапханә Россиянең иң зур һәм иң борынгы китапханәләренең берсе. Аңа КФУ белән бер үк вакытта 1804 елда нигез салынган. Уку залына берничә тапкыр килгәндә махсус учет карточкасын тутырырга кирәк. Билеттан тыш шәхесне раслаучы документ күрсәтергә. Аеруча кыйммәтле китаплар белән эшләү өчен директор исеменә гариза язарга кирәк. Китапханәнең күп еллар дәвамында фәнни, иҗтимагый, сәяси, сәнгать әдәбиятының кыйммәтле җыелмалары тупланган. Сирәк, аеруча кыйммәтле басмалар, сакланышы куркыныч астына булган экземплярлар цифрлы форматка күчерелгән. Каталогта 1 миллионнан артык экземпляр. Бу китапханәгә 200 елдан артык тарихы бар һәм 6 миллионнан артык китап саклана. Сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлегендә төрле телләрдә кулъязмалар, китаплар, сирәк китаплар, автографлы, шәхси архивлардан бик күп китаплар бар. Борынгы бинаның шушы баскычлары буйлап менгәндә, әйтерсең, вакыт машинасы ярдәмендә берничә гасырга артка күчәсең. Бу стендларда төрле чорларда язылган рус, Көнбатыш Европа, гарәп, фарсы һәм төрле төрки телләрдәге кулъязмалар. Уку залында тынлык. Эмре Өстой Төркиянең Анкара шәһәренең университетында эшли. Ул татар матбугатын өйрәнә. Казан Федераль университетинен Казан Федераль университеты артефактларга бик бай. Монда минем остазларым, төрек академиклары да тикшерүләр үткәргәннәр. Мин рус татар диалектын архивны өйрәнәм. Монда бик матур. Биредә китапларны билгеле бер температура, дымлыкта саклыйлар. Моны катгый контрольдә тоталар. Бу йылыту усулын уйлап тапкан Николай Иванович Лобачевский һәм шушы воздуховодлардан жылы һава бирелә. Әлбәттә инде элек ул аерым торган биналарда утын ягып, под давлением монда һава биргәннәр. Хәзер инде электричество белән бирелә һәм игътибар итсәгез, безнең бер бүлмәдә жылыту батареялары юк. Мондагы кайбер сирәк китапларны махсус перчатка ярдәмендә генә ачып карарга була. Ә кайберләрен хәтта ачырга да ярамый, чөнки бүлмә температурасы, кояш нурлары китапны бозырга мөмкин. Бу Коръәнне хаҗга барганда укыганнар, аның бунсы лупы, шулай итеп ачып, лупы ярдәмендә укыганнар. Китапханәдә Габдулла Тукайның 1909 елда язылган шәхси хаты саклана. Бу хатта ул дустыннан пәлтә алырга 25 сум акча биреп торырга сорый. Хөрмәтле Абдрахман әфәнде, менә сезгә актык мәртәбә мөрәҗәгать итәм. Әлеге китаплар ярдәмендә без борынгы китаплар дөньясына сәяхәт итәбез. Аларның ничек үзгәрүен, безгә таныш формага ничек ия булуын белә алабыз. Папирус, пальма яфракларында пергаментта язылган китаплар урта гасырның чын сәнгать әсәре. Әлеге кулъязма Коръән 18 гасыр ахырында язылган. Аның тышы күннән ясалган. 50 ел үткәннән соң бу Коръәнне реставрациyaлаганнар. Китапханәдә студентлар һәм мәркәзебез кунаклары өчен борынгы китап дөньясына сәяхәт дигән экскурсия үткәрәләр. Кунакларның һәрберсенә бу бина бик зур тәэсир ясый. Әлбәттә, безнең Казанга бик күп кунаклар килә башка илләрдән. Аларга да алар киләләр, бик кызыксынып, тыңлыйлар, бик гарәпләр, әлбәттә, шаккаталар, шуның хәтле күп кулъязмалар сакланганга. Китапларны янгыннан саклау турында да уйлаганнар. Коридорда менә шушындый баллоннар тора. Ул утны су белән түгел, газ белән сүндерә. Һәрбер бүлмә махсус менә шушындый тимер ишекләргә ябыла. Бу пожар чыкмасын өчен, пожар чыкса, шушы бүлмәдән ары китмәсен өчен ясалган ишекләр. Китапханәнең төп бурычының берсе мәдәни мирасны саклау. Мондагы эшчәнлек гасырлык хезмәт нәтиҗәсе, тирән белем һәм ата-бабаларыбызның тарихы. Китапханәләр мәдәниятның иң мөһим өлеше. Университетлар, башка мәдәни оешмалар булмаска мөмкин, әмма китапханәләр булган илдә мәдәният үлмәячәк. Совет филологы, сәнгать белгече Дмитрий Лихачев шулай дия торган иде. Ул эшчәнлеге дәвамында әхлакый һәм рухи кыйммәтләрне алга сөргән. Укыгыз, илһамланыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.